Qaynar hit, Болгар радиосында. Qaynar hit, Болгар радиосында. Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Хәерле иртә, галәмдә шиксез сәлам дуслар. Эфирдә Qaynar hit һәм мин Айсылу Габдинова. Жанлы көрәшнең икенче атнасы җырчылар атна җиңүчесе исеме өчен көрәшә. Һәрберсенең беренче буласы килә. Тик җырчы теләге бер, әмма тамашачы сүзе бәхәссез. Шуңа без җиңүчене билгеләүне сезгә тапшырабыз дуслар. Ошаган җырларга тавыш бирү тәртибе үзгәрешсез кала. Тапшыру барышында яраткан җырларыгыз өчен шалтыратып тавыш бирә аласыз. Һәр җырның үз номеры бар, аларны сез экраннарда күрәсез. Сезнең эш яраткан җырыгызга бирелгән номерны җыю и телефоннардан шалтырату бушлай. Шулай катна дәвамында 5577 номерны SMS тавышлар юллый аласыз. Бу атнада кешелекнең галәм киңлегенә чыгуына 58 ел тулды. Элегрәк һәр бала үскәч кем буласың дигән сорауга бер генә җавап бирә иде. Космонавт буласым киләм дип. Заманалар үзгәрде, хәзер мондый җавап бирүчеләр бик сирәктер. Элегрәк балалар өчен космонавтлар супергерой, кумир булса, хәзер башка кыйммәтләр өстенлек итә. Qaynar hitта катнашучыларыбыз балачакта кем булырга хыялланды икән, һәм мөмкинлек булса алар тагын нинди һөнәр үзләштерерләр иде икән. Бүген без шул хакта сөйләшербез. Әлегә узакка сузмыйча беренче җырны тыңлыйк. Һәм аның өчен галәмдә шиксез тавышлар юллыйк. Кеше гомер күзләреңдә ялгыз калдың, ялгыз бер үзең. Улларыңда килеп хәлең белми, юылмаган күптән тәрәзең. Салкын өйдә сары сагышлары тормасыннар җанын телгәләр. Tırmasınlar canın üzgələr. Unutmağız yalğız ətilərini, salqın üydə sarı sağışlara. Tırmasınlar canın tilgələr. Tırmasınlar canın üzgələr. Unutmağız yalğız ətilərini. Unutqanlar ғазизләрің сине, балаларың dünya қуалар. Күзләріңнән синең яшьләр тама, ярылганда язгы буалар. Салкын өйдә сары сагышлары тормасыннар җанын телгәләр. Tırmasınlar canın üzgələr. Unutmağız yalğız ətilərini. Salqın üydə sarı sağışları tırmasınlar canın tilgələr. Tırmasınlar canın üzgələr. Unutmağız yalğız ətilərini. Salqın җиледән ачык ишек йылый, шыгыр-шыгыр килеп ала ул.
işitmiler seni kışkırsan da yarsıp karavul. Salkın öyde sarı sağışlara kırmasınlar canını dilgeler, kırmasınlar canın özgeler. Unutmağız yalğız etilerini, salgın öyde sarı sağışlara kırmasınlar canını dilgeler, kırmasınlar canın özgeler. Unutmağız yalğız etilerini. Məhəbbətin indi gür iyesi, uyatmışsın küpten sin übüp. Yalğız kalgaç sin bit yüzünde, sünüp bargan sukar ot gibi. Salkın öyde sarı sağışlara kırmasınlar canını dilgeler, kırmasınlar canın özgeler. Unutmağız yalğız etilerini, kırmasınlar canın dilgeler. Unutmağız yalğız etilerini. Unutmağız yalğız etilerini. Unutmağız yalğız әтиләрне ди Виталий Агапов. Дөресен генә әйткәндә бик ошата мин бу җырны. Чөнки әниләр турында җырлар шиксез, әтиләр турында бармак белән генә санарлык. Туган як, мәхәббәт, каеннар турында җырлар һәрбер башкаручының репертуарында булган кебек, әти турында җырлар да күбрәк булырга тиештер. Җырчылар, унутмагыз әтиләр турында җырларга, сез хөрмәтле тамашачылар, унутмагыз Виталий Агапов өчен тавышлар юлларга. Лилия Гыймаддинова кичкенәдән үк иҗатка гашык булган. Бала чагымнан ук рәсем ясарга һәм җырларга ярата идем ди ул. Икесе арасыннан сойлап ала алмагангамы, Лилия башта Казан дәүләт архитектура һәм төзелеш университетын тәмамлый, тик җырлауны да ташламый. Гәрчә җырчы буларак профессиональ белеме булмаса да. Мин җырны бер кашан да ташламаячакмын, чөнки балалар бакчасыннан ук җыр минем тугры юлдашым ди Лилия. Архитектор һәм җырчы булырга хыялымдан тыш, ул әле ветеринар һөнәрендә үзләштерергә дип уйлап йөргән була. Ләкин иҗат аны үз дөньясына алып кереп китә. Тыңлыйбыз. Синнән башка авыр миңа авыр. Күрмим хәтта тормыш төсләрен. Чәчәк аткан шымырт сириннәренең. Синсез никтер сизмим исләрен. Кире кайтмассың гына сизенсәм дә, кайтырсың дип өмет идәрмен. Кайларда син җаным, кайдасың син? Гомрем буе сине көтәрмен. Күзләреңә бер карасам иде, бик тә сине килә күрәсем. Уйлар
Yaşlarımdan, düşlerimden yoğal Görünmegeş nige kireksin Geri qaytmasını sezinsem de Qaytırsın dep ümit edermen Qoylarda sen canım qaydasın sen Ömrüm boyu seni kütürmen Qaydan gına seni tabarımın son Günler, aylar, yılları kütürmen Sabırlıkны sırap Hudayımdan Barlık sınavlarga tüzermen Geri qaytmasını sezinsem de Qaytırsın dep ümit edermen Qoylarda sen canım qaydasın sen Ömrüm boyu seni kütürmen Geri qaytmasını sezinsem de Qaytırsın dep ümit edermen Qoylarda sen canım qaydasın sen Ömrüm boyu seni kütürmen Ömrüm boyu seni kütürmen Райл Гиззатуллин біз өскенде заманалар башкайды шул инде. Шуңа да біз космонавт буларга кыяламадык ди. Бүгінгі көндә ул үзләштергән һөнәреннән дә бик канәгать, тик берәр яңа һөнәргә дә өйрәнергә каршы түгел икән. Тик күпме генә һөнәр иясе булма, җаныңны биреп, ул эштән тәм табып эшләмәсәң, моның мәгънәсе юк дип саныйм ди Райл Гиззатуллин. Хак сүзләр дими, ни дисең? Шуңа, хөрмәтле тамашачылар, сезгә дә шигез рәхәтлек, канәгатьлек хисе китерсен дип телибез. Һәм Раилнең җырын рекламадан соң тыңлыйбыз. Qaynar hit Bulgar radiosunda
алсын, исіңе düşer. Lakin indi soğuk bular. Sağınarsın, isine düşer. Lakin indi soğuk bular. Lakin indi soğuk bular. Әлігінен қыраған жыр 700-ден артық тауыр жейді. Ройлі Ғизатуллин жүрі үшін сіз топшыру барышында 1 сағат дауымында тауыш келе аласыз. Жылайтып. Келесі жыр барышында да Ройлінің жырын шотсағыз, шолтыратып тауыш елап була. Мұның үшін сізге бар тек телефон номерін есте қалдырға керек. Номерін етласағыз, топшыру барышында да реклам уақытында да тауыш елап була. Әлі топшыру тәмамлағаннан сыңда бір отна дауымында келесі қойын архет шығарылышына қадар 5177 номеріне смс тауышлар жіберіп бола. Әрбір башқарушының мақсус коды бар. Шулай етіп, Бұлғар милі премиясын алушыларыны бары тек сіз белгілейсіз. Дилян Нигматуллина кішкене шоқта жыршы бұларға қиялланмаған. Рәссам да, биюші да, табип та, оқытушы да түгел. Дилянның ең зор қиялы банкта эшләү була. Әмнәл көнрәк сыйныфларда укыганда геометрия, черчение фәннәрен бик яратканга күрә, Казан дәүләт архитектура һәм төзелеш университетына укырга кергә хыяллана башлый. Әмма Диляның әтисе үзе шунда укыганга күрә, каршы килә, хатын-кыз өчен кирәк әйбер түгел ди. Кем белә? Дилядан бәлки менә дигән җырчы гына түгел, шәп архитектор да чыккан булыр иде. Жил сызгыра көзгө җилләр ялый, алар сузан инде моңсу ки. Авылымда минем басып тора, әниемнән калган ялгыз үй. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Пыяласы парланғаныма, сағышлармы шулай ағалар. Еллар бойы көткән ялгыз үйнең, әллә күз яшьләре тамалар. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Җәйләр узып китте, кышлар җитә, яз килсә дә тора бер үзе. Мине сагынып көтә бик сагына, дүрт тәрәзә аның дүрт күзе. Туган авыл, туган нигез кала, язмыш йөртә җирдә кешене. Сагынсаң да, өем саргайсаң да,
Калдырмын әлі күтмені. Жәйлер узып кетті, қышлар жетті. Яз келсе де тұра бір өзі. Мені сағынып күте бик сағына. Дүрт тәрәзі оның дүрт көзі. Жәйлер узып кетті, қышлар жетті. Яз келсе де тұра бір өзі. Мені сағынып күте бик сағына. Дүрт тәрәзі оның дүрт көзі. Мені сағынып күте бик сағына. Дүрт тәрәзі оның дүрт көзі. Дүрт тәрәзі оның дүрт көзі. Дилә Нигъматуллинаның ялгыз үй җыры 60-тан артык тавыр җыйды. Иләрбез бер кайчанда ялгыз булмасын, туганнар, кунаклар өзелмәсен дигән теләктә дәвам итәбез. Рүзилә бикә инде балачактан ук җырчы булырга хыялланган. Һәм үз максатына кичкенәдән ышанычлы адымнар белән барган. Аллага шөкер, хыялым чынга ашты. Бүген мин тамашачыларга җыр моңнарымны бүләк итә алам, ди Рүзилә. Җырчы булып китә алмасам, мөгаен я модель, я стилист һөнәрен сайлап алган булыр идем, ди ул. Ләкин әле Рүзиләнең хыяллары моның белән генә шикләнми, ул профессиональ рәвештә бию белән дә шөгыльләнергә тели икән. Монысына да һичшиксез ирешәчәкмен ди максатчан җырчы. Амин шулай булсын, чөнки хыяллар тормышка ашарга тиеш. Yazmışlarda bittirelim tırmaşına da gül yüzün işe anlı her gün dağıdını Karamolda bir ayağa şükür etsin sonsuzlarga soluk kilise altınlara kıymetli Karamolda bir ayağa şükür etsin bulganıga suyunub şadlanıp yaşa duası her bir damga Kileşeke yaktı ümit Sündürmeye şekişi Karamola bir ayağa şükür etem bulganıga Uylap koyam imdekdili Tuğanın bir dünyaga Karamola
Шүкір етем болғанға жырнәліге 400-ге яқын тауыш келді. Рузиля бекелігі санға шүкір етем екен. Нешікіне болса да тауышлар артып тұрса, көңілдірек бұлайынды. Сіздің үшін бұл хеш тауыр түгіл. Жырның номерін жиып, бір сағат дауымында башқа жырлар барышында да Рузиляны шатландырып тұра аласыз. Жауидамыз. Урал Рашитовның болашағында көплер космонавт болырға қияланса да, тек міне Урал әпәндінің қиялы башқа бола. Ол хәрби болырға қиялана. Бірінші тапқыр хәрби училищеға да оқырға кіріп қарый, тек сәләмәтлігі арқасында өтте алмай. Бұл дүнияда негіне болмасын барысы да яқшыға дейлер беді. Әгер Урал Рашитов хәрби болып кетсе, бәлкі оның шындай мотор жырлар ижат етірге уақыты да қылмаған болыр еді. Шәп композитор болудан тыш, ул бик ұста рәссам да екен әлі. Әманың зор қиялы инде пенсияға шығып біраз уақыт көбейгеш, жидді рәуішті рәсім сәнғаты білән шығылану екен. Демек келешекте Урал Рашитов жырларынан тұрған концерт қына түгіл, оның картиналарынан тұрған көргәзімә дә көрге мөмкин булыр әлі. Бүгін біз оны һәм Азалина жыршы боларақ бәялейбіз һәм тауышлар елейбіз. Яшьлегендә бер сандугач ушыма куна иде. Ул сандугач син булгансың, ул сандугач син булгансың, күргәч таныдым сине. Яшьлегемдә бер сандугач ушыма куна иде. Ул сандугач син булгансың, ул сандугач син булгансың, күргәч таныдым сине. Син генә, бит син генә, язмышымда син генә. Гомерлек аюдашым, син генә, бит син генә, язмышымда син генә.
Гүлназ Ғафурова да кішкенеден рәссам булырга кыяланган, хәтта рәсем мәктәбендә тәмамлаган, киләчәгендә шуның беләмәйләргә уйлаган булган. Мин үземне рәссам, кием дизайнер буларак күрә идем, ди Гүлназ Ғафурова. Ләкин 9-нчы сыйныфта беренче җыр конкурсында катнашканнан соң Гүлназның уй-хыяллары кинәт кенә үзгәрә һәм ул музыка көлиятенә укырга керә. Рәссам дизайнер һөнәре икенчерәк планда калса да, Гүлназ аны да онытып бетерми. Чөнки концерт костюмнарын өйдәге матурлыкны ул үз куллары белән тудыра. Моннан тыш әле Гүлназ ландшафт дизайны белән дә шөгыльләнә икән, үзләренең генә түгел, дуслар, туганнарының бакчасын матурлауга да ул зур өлеш кертә. Менә шундый киң кырлы җырчы өчен тавышларыбызны жәлләмибез. Кайнарынлыкны Рената Тей дәвам итә. Кичкенә вакытта Рената бухгалтер яисә табиб булам дип хыялланган. Чөнки бала вакытта нык документлар тутырып уйнарга яраткан, документлардан орынга вакытта курчакларын дәвалый торган булган. Ләкин тора-бара дөньяга карашы, хыяллары үзгәргән. Бүгенге көндә мин сөйлаган һөнәремнән бик канәгать һәм аны бер нигә дә алыштырмас идем, Рената.
Сізді жатынан қанағат екен, көп етіп тауышларыңызны елаңыз. Юлия Гарифуллина космонавт булырга хыялланмаса да, аны кичкенәдән күк йөзе галәм йолдызлар һәм ай йөзенә җәлеп иткән. Юлия ойга караган саен бер сорауга җавап таба алмыйча интеккән. Ничек инде безнең планета башка йолдызлар арасында очып йөри ала, һәм ни өчен ап-ак тулган айда шуның кадәр кара тап? Кыя заважлыга җәниләре аңа зур йолдызлар энциклопедиясе алып бирә һәм Юлия күп кенә сорауларына җавап таба. Бүгенге көндә дә ул күккә йолдызларга карап, хыялланырга, уйланып утырга ярата икән. Юлия Гарифуллинаның җырына күчәбез.
шәшәк ата йөрәктә. Сиңа булган яшьлек мәхәббәтем үрелеп шәшәк ата йөрәктә. Sarmаны буйларынан үткен шақта тыңлары сыңмы жырлар жырлармын шул тыңлары сыңмы жырлар жырлармын күзләреңне тутырып карарсыңмы сеңгәр таудан ялып булармын күзләреңне тутырып карарсыңмы сеңгәр таудан ялып булармын. Сарманы буйларына яшел алан пүшәнәр җитәр бер заман шул пүшәнәр җитәр бер заман кавышулары иргән бик күңелле әмма аерылышу бик яман әмма аерылышу бик яман. Хөрмәтле тамашачылар, соңгы 10-нчы җырга күчкәнче, идәгез әле таблицага карап алыйк. Беренче урында әлегә иң күп тавыш җыеп Гөлназ Гафурова, аңардан бераз гына артта калар Гыйззатуллин, беренче урын өчен көрәш бик кызу бара. Өченче урында 1762 тавыш җыеп әлегә Лилия Гыймаддинова. Ләкин әле бераз вакыт бар, җырчыларның хит-парадлары язмышы сезне кулларда. Гөлназ Асаева да үзен белә башлаганнан бирле җырчы булырга хыялланган. Бала вакытта урындыкка басып җырлаган булса, бүген инде зур заллар җыя. Моның башкача булуы мөмкин дә түгел. Оясында ни күрсә, очканында шул була ди татар халык мәкале. Гөлназ кичкенәдән музыкаль гаиләдә җырчы әти-әнисенең хезмәтен күреп үсә һәм инде бүгенге көндә аларның дәвамчысы булып тора. Гөлназ башкаруындагы Дулый буран җыры сезнең йөрәкләрдә дә давыл кузгатса, тавышларыгызны жәлләбегез. Йөрәгемдә дулый бураннар, уйларымнан булмый бит качып. Йөрәгемдә дулый бураннар, уйларымнан булмый бит качып. Син кил миңа тик югалтма берүк, сукмагым бит минем апачык. Йөрәгемдә дулый буран, җанкаемда уй хисләрем адашкан. Йөрәгемдә дулый буран, җанкаемда уй хисләрем адашкан.
Yüreğimden ütkəş buranlar Yüreğimde duli buran Canıqayımda uy hislerim adaşqan Yüreğimde duli buran Canıqayımda uy hislerim adaşqan Qarğanыңда була бураны Сыйыршықның була бураны Қарғаныңда була бураны Сыйыршықның була бураны Сен күт, мені тек юғалтыма бөлік Мен қайтырманша қаш бураны Yüreğimde duli buran Canıqayımda uy hislerim adaşqan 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 Барлық башқарушылар кім булырға тіләгәннәрін әйтеп өттілер, мен де болашақ қияларымны искә төшереп өтим әле. Әтием жыршы булганга күрә, мен де болашақтан түрлі концерт залларында, театрларда өстім десәң дә була. Балалар үшін жырлар тыңлар орнына мен опералардан арилар тыңлап өстім. Шуңа да кім булырға телим деген сұрау башыма да келмейді. Жыршы. Әмне тапшырыл бару қиялы біраз үске шире келді меңа, һәм Аллаға шүкір барысы да болып шықты. Шулай етіп, қияланырға, үмітләнірге керек достар. Апрельнің ұнлығын тыңлап ұздық, һәм тауыш беруіні тоқтатабыз. Бірнеше минуттан атына жеңушісін ашықларбыз. Яуның далда рекламыны қарабыздық, бір қайда кетмегіз, біздің білен қалығыз. Qaynar hit, Bulgar radyosunda. Qaynar hit, Bulgar radyosunda. Түрден-бір эфирде Qaynar хит тапшыруы дәвам итә. Бу атнаның ең Qaynar хитын тыңлап уздык, алар арасында иң күп тавышны Гүлназ Гафурова җыйды. Котлыйбыз. Икенче атнадан нәтиҗәләр нинди булыр? Моны бар тик сез хәл итәсез дуслар. Исегезгә төшерәм яраткан җырларыгыз өчен атна дәвамында 5577 номерны SMS тавышларда юллый аласыз. Урамда яз, күңелләрдә дә яз булсын дигән теләктә мин Айсылу Габдинова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Мин сезне яратам. Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә.